Кукмарада Татарстан эшмәкәрләре берлеге тарафынан оештырылган веломарафон узды. Кукмара Менделеевск маршруты буенча 13-нче республика күләм марафонга чыгучыларны Ипитос, җыр-биюләр белән Кукмара тимер юл вокзалында каршы алдылар. Һәр вакыт яңа маршрутлар. Бу юлы Кукмарадан башлыйбыз. Безнең җитәкчебездә йөрисе юлыбызның маршрут картасы бар. Аның буенча без районнар буйлап сәяхәт итәбез. Чараның төп максаты сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау. Шулай ук эшмәкәрләр район башлыклары белән очраша, түгәрәк өстәлләр оештыра, мастер-класслар уздыра. Беренче веломарафон Казан Чистай маршруты буенча узды. Безнең инициаторыбыз Илдус Әхтәмович. Без юлда эшмәкәрләр белән очрашулар уздырабыз, кайбер шәһәрләрдә митинглар, тантаналы чаралар үткәрәбез. Монда сәламәт һәм актив юл бар. Нәкъ менә шушы кешеләрне бизнес һәм эшкуарлык планында берләштергән мәнфәгатьләр белән дә билгеләнә. Эшлекле мөнәсәбәтләр алып барабыз, үзебезнең предприятиеләребез турында сөйлибез, партнерлар эзлибез. Эшмәкәрләр безнең рәсми булмаган очрашулар барышында үз тәҗрибәләре белән уртаклаша ала. Кунаклар шәхси эшмәкәр Рамазан Юнусов предприятиесендә металл савыт сабалар, мастер камень заводларында булып, аларның эшчәнлекләре белән таныштылар. Киез комбинаты каршындагы Шамил Әхмәтшин бусына чәчәкләр салдылар. Туган якны өйрәнү музеена Владимир Ленин плакатын бүләк иттеләр. Кукмарада бик шәп сәяхәт булды. Миңа гына түгел, бөтен кешегә ошады. Кукмара районының туган якны өйрәнү музеена без бүләккә Ленинның антиквар портретын әзерләдек. Веломарафонга чыгучылар Кукмарадан җылы тәэсирләр белән Нократ аланы, Сосновка шәһәрләре аша Лубян авылына юл тотты. Лубяннан исә Менделеевскә кадәр булган 100 чакрымга якын араны эшмәкәрләр шулай велосипедта узды. Алсу Сәләхетдинова, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.